17 ноябрь көнне яңа тормыш җаваплылыгы шикләнгән җәмгыяте хуҗалыгында район башлыгы, хуҗалык җитәкчеләре һәм белгечләре катнашында семинар киңәшмә узды. Чарада катнашучылар хуҗалыкның эшчәнлеге техник базасы белән таныштылар. Яңа тормыш хуҗалыгы бер ел аерма белән чагыштырып караганда эшчәнлекнең уңайлыгы күренә, алга китеш күренә, зур җигәрле техникалар белән алар әкренләп кенә инде үзләрен сатып ала башладылар. Хуҗалыкта 1009 баш мөгезле эре терлек бар. Шуларның 495-е савым сыер. Узган ел белән чагыштырганда алар быел 177 тоннага күбрәк сөт савып ала алганнар. 495 сыер башы быел 45 башка арттырдык. Сөт күләме безнең бүген көндә 2845 тонна. Хуҗалыкта эш барышын җиңеләйтү максатыннан ДТМ компьютер программасы кертелгән. Ул сыер абзарларына азыкның тиешле күләмдә кертелү-кертелмәвен, сыерларга аның дөрес пропорцияләрдә бирелүен күзәтеп тора. Монда караганлар расход кормов, сенаж, силос, комбикормных һәм башкаларны. Хуҗалык җитәкчелеге яшь хезмәткәрләрне җәлеп итү өстендә актив эш алып бара. Бу елны авыл территорияләрен комплекслы үстерү программасы буенча яшь технолог Султан Исмәгыйловка йорт җитештерганнар. Йортны салу барлыгы 4 миллион 700 мең сумга төште. Программа буенча 80%-ны дәүләт түләде, 20%-ны хуҗалык. Пленар утырышта Кукмара районындагы хуҗалыкларның күрсәткечләре, техникаларны яңарту, лаеклы хезмәт хакы түләү, терлекчелек буенча проблемалы мәсьәләләрне чишү юллары турында сүз барды. Әслим Мөхәммәтҗанова, Динар Хәбибуллина, Марат Сибирҗанов, Азат Нигъмәтуллин, Татарстан яңалыклары.